Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, сез Хызур ТВ телеканалын карыйсыз. Эфирда хәерле сәгатьтә тапшыруы. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның атказанган артисты Рауил Галиев. Ассаламу алейкум, Рауил абый. Ва алейкум ассалам. Рауил абый, сез гомумән соңгы бер ел ярым эчендә һәр вакыт сүзне ассаламу алейкум белән башлыйсыз. Әлеге үзгәрешләр нәрсә белән бәйле? Беләсезме, әгәр дә монда нидер төзәтмәдә кертергә була, бер кеше дуслар белән җыелганда, яисә шундый җәмәгать җыелганда, гел шулар алдында әйтә, сез беләсезме соң, менә ул бердән бер артист җырлый гал тапшыруын алып барганда, ул һәр вакыт халык алдында ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип чыга иде дип. Ул заманга инде хәзер 5 елдан артык вакыт узып китте. Инде ни өчен алай мөрәҗәгать итәм? Чынлыкта мин кешеләргә чын сәламын җиткерәсем килә. Аллаһ Тәгаләнең менә шундый яхшы теләкләрен җиткерәсем килә һәм мин шуңа сөенәм. Шулай кешеләргә шулай эндәшүем. Димәк, без ел ярым, бер ел дип әйтү белән хаклы түгел, ялгышабыз. Бу электән үк килә инде сездә. Мин аны бәйләр идем, минем беренче тапкыр ураза тотып караган вакытларым белән. Менә ул айларда бит инде без үзебезнең ничектер тәрбия кылырга тырышабыз, ничектер шәк кына үзебезнең сөйләмебезгә дә үзгәрешләр кертәбез, ничектер тәрбияләргә тырышабыз һәм шуннан башлангандыр дип уйлыйм минем менә бу ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дигән. Димәк, моңа инде бик күп еллар. Шактый инде. Шактый, субханалла. Ярар. Туган авылыгызда мәчет төзелгәнен беләбез һәм мәчет төзелгән вакытта аның һәр этабына, төзелешенең һәр этабына сездән дә көчлерәк, сездән дә куанган кеше булмагандыр мөгаен. Бу чыннан да сезнең өчен шулай бик зур бәйрәмме, күңел бәйрәмме? Әлбәттә, бу зур шатлык, сөенеч булды инде авылыбызда мәчет төзелү. Чөнки безнең авыл бит инде ул бик кичкенә. Менә мин үскәндә анда бары тик 13 кенә йорт иде. Барлыгы. Хәзер инде менә кешеләр, безнең инде яшьләребез күченеп кайтты, кайсы үзенең нигезендә, кайсы урын булган урында инде. Авыл әз генә үсеп китте. Һәм инде әлбәттә мәчеттә мохтаҗлык ихтыяҗ туды авылда. Чөнки барыбер кешеләр, өлкән кешеләр бар бит инде. Каядыр барып күңелләрен тынычландырырга кайсы бер кешегә урын кирәк. Шуңа күрә бер елны Сабан туеннан соң менә шу җәмәгать җыелышып таралышканчы дип инде Сабан туеннан. Менә шундый сөйләшү булды инде. Әйдәгез менә авылда мәчет төзү эшен башлап карыйк. Аллага тапшырып шундый менә сөйләшенде дә, шуннан менә авыл халкы хуплап бу эшне авылыбызның инде бүтән эшләрен, шундый эшләрне башлап йөрүче, без аны үзебезнең староста дип йөртәбез инде. Ланды шапага тапшырдык без аны. Һәм инде ул менә артыннан йөри торгачтын авыл халкы акчалата матди ярдәм күрсәтеп инде, акча җыеп, анда ялгышмасам башлангыч безнең капитал 200 меңнән артып киткән иде менә шу авыл халкының ярдәме инде. Шулай менә мәчет төзелеп сафка басты, Аллага шөкер. Монда инде безнең шулай ук авылыбызга күчеп кайткан Фәндәс абыйның гаиләсен аерым әйтеп китәргә кирәк, чөнки аларның ярдәме аеруча зур булды. Шулай итеп, шундый зурлап ашуны уздырып җибәрдек без. Ярый, субханалла, иң мөһиме йөрүче булсын, Алла берсә. Үзебезнең авыл кебек кичкенә генә, матур гына мәчет ул, әле йөрүчесе булса, урыны җитәрлек. Ярый. Гаиләгез белән ифтар ашлары үткәрәсез, гаит бәйрәмнәрендә уздырасыз. Шун бәхет менә шушы мөрәүләбе. Нәкъ менә гаилә белән бергәләшеп. Гаиләнең бәхете инде әлбәттә ул ифтар ашлары уздырудан гына түгел, әмма дә ләкин без инде ифтар ашларын чыннан да бик сөенеп әзерләнәбез. Куанып, дусларны көтеп, чакырып көтеп алабыз инде. Ниндидер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәсебез килә, саваплар аласыбыз килеп инде. Менә шундый зур вакыйга ул чынлыкта. Минем җәмәгатем бик тырышып әзерләнә инде. Ул бүтән
Әлбәттә, өстәл, аш-су, тәм-том өчен бүтән җаваплылыкны үз өстенә алып. Без инде аны бик уңган хуҗабикә икән дә беләбез, ул чәкчәкләр дә пешерә, шулай бит тәбикмәкләр, әллә нәрсәләр дә пешерә. Менә шундый уңган хатынның ире булу бик үк уңайсыз түгелме? Җаваплылыгы өсте бит инде ул. Ну, ничек дип әйтәйин, хатыны уңган булгач, иратка сөенергә генә кирәк инде. Аны әлбәттә минем хатын уңган дип уңга-сулга Сөйләп йөрү. сөйләп йөрү килешми дә, оннан бит инде Мин үзем дә төшеп калганнардан түгел дип халыкта шундый җибәрегез. мәкаль бар, теге акыллы хатын мактар, җүләр хатынны мактар дигән. Шуңа күрә Аллага шөкер, мин үземнең гаиләмнән канәгать. Аллага шөкер, ярар. Сезне үзегезнең дә бик уңган булган тырыш кеше дип сөйлиләр, ләкин сез үзегез турында үзегез мин ялкау дисез. Монда хакыйкать кайда? Дөрестлек бар инде, мин ялганламыйм үземне ялкау дип әйтеп, чөнки үземә үзем читтән карап, мин әйтә алам, Раул, сиңа ныграк тырышырга кирәк. Тырышыбрак эшләргә кирәк, бәлки кайбер бигрәк тә менә йорт салган вакытларда мин әйтәм, син көтеп ятма, кеше килеп эшләгәнен дип, миңа моны җәмәгатемдәге әйткәләде. Раул, синең бит үзеңнең дә кулыңнан килә, үзеңдә эшләргә кирәк бәлки дип, менә шулай әйтә. Бүгенге көндә бик ныклап монча төзеп ятам мин хәзер. Бөтен эшләрен үз кулыма алып, Без инде аны Instagram шитләрендә дә күреп торабыз. ул монча үз чиратын көтеп торды да ул, мин әйтәм, ту дусларга барабыз, ту авылга кайтабыз монча керергә. Авыл баласы бигрәк тә, татар кешесе бигрәк тә монча ярата бит инде ул, мин үзем бик яратам. Шуңа күрә тегендә монда жүреп туйдырды хәзер. Шуңа күрә мин әйтәм, ярар, көтер тагын. Монча салырга әле дибез. Ну, иң беренче мин әйтәм, мончаны эшләп куярга кирәк дип, менә шу эшкә тотындык. Шуңа күрә әз генә үземне үзем кузгатып җибәрми булмый кайсы бер вакытларны. Димәк, хәләл җифтегез Ландыш апада сезгә, сез баш булсагыз да ул муен булып, дөрес фикерләрен, дөрес киңәшләрен биреп, сезне һәр вакыт илһамландырып тора. Шулай булырга тиеш тә бит инде. Тиеш. Шулай булырга тиеш тә, чөнки ипләп кенә үз урынында хатын-кыз кирәкле сүзне әйтсә, ул бит гел җайланып китә тормыш. Бер фикердә булсаң, хатының белән бу инде гаиләнең зур бер бәхете, матур гаилә була ул чагында. Димәк, гаилә бәхете бар тик хатын-кыз кулында гына. Мин күп очракта шулайдыр дип уйлыйм. Бары тик аның кулында түгел, күпчелек хатын-кызда дип әйтәсем килә. Иратның алайса вазифалары нинди? Иратны әйтәләр бит, теге рус телендә шундый сүз бар, общее руководство дигән. Менә иратның эше шулай. Аңлашылды. Общее руководство. Җитәкчелек. Җитәкчелек итә ират. Ярар. Раул, сез бик теләп хәйрия концертларында катнашасыз. Шулай бит, әйдәгез менә шуның турында да сөйләшик әле. Шушы эшчәнлекне, хәйриячелекне гомумән кешегә сөйләү кирәк эшме ул? Әллә инде билгеле кеше булгач, тукта менә мин күрсәтим дә, минем үрнәгем, минем мисалымда кешедә миңа тартылыр, минем арттан хәйриячелек кылыр дигән фикер белән аны күрсәтү кирәкме тамашачыларга, язылучыларга Instagramдагы мәсәлән? Хәйриячелек инде ул бик изге эш, иң беренче чиратта. Шуңа күрә мин монда әйтеп китәр идем, мин тиешле дәрәҗәдә бу эш белән шөгыльләнмим дип. Күбрәк тә шөгыльләнергә кирәк бу изге эш белән. Әгәр дә булдыралган шыракта ине, мөмкинчелек булганда, кешеләр чакырганда менә шундый эш башкарылачак, сез үзегезнең ярдәмегезне кертәсегез килмиме дип, мин бик теләп катнашам. Сен артист кеше тагын ничек ярдәм итә алсын, ничек хәйриячелек белән шөгыльләнсен, әйме? Аның бит инде анда ниндидер банкта счетлары юк, мәсәлән, теге яисә бу баланың счетына күчерергә дәвалану өчен. Без артистлар нәкъ менә шулай ярдәм итә алабыз да инде үзебезнең чыгышларыбыз белән. Бу безнең иң беренче чиратта җырларыбыз белән. Безнең иң зур мөмкинчелегебез шушы, иң зур мөмкинчелегебез. Әмма дә ләкин мөмкинлегенә карап,
башкача да мохтажларга, кешеләргә ярдәм итәргә була. Бу турыда уйлап, ныклап тотынып алынырга кирәк дип уйлыйм инде мин, әйтәсем килә. Шундый ниятегез бар инде димәк. Әйе. Әйе, шундый ниятем бар һәм узакка сузмаска кирәк бу эшләрне дип тә уйлыйм. Алла бирсә, шушы ниятне тормышка ашырырга Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм итсен. Амин. Әйе. Мәчеттә булганда сезне нинди хисләр били? Мәчет, миңа мәчет менән ниндидер ул тынычлык бирә инде. Күңелемә тынычлык бирә. Ниндидер башка вакытта бик уйламаган фикерләр, уйлар килә бит инде башка. Үзеңә ниндидер холкыңа, фигылеңә анализда ясап аласың шунда мәчеткә кергәчтен. Менә дөресме, дөрес түгелме, нәрсәләр дөрес эшләнә, нәрсәләр юк. Һәм гомумән ниндидер бер тынычлык урыны. Шундый, әлбәттә, инде изге урын дип әйтеп торуның нисе юк. Кирәге юк дисез. Миңа ниндидер тынычлык бирә торган урын ул. Ниндидер менә бөтенләй нәрсәне саклый торсымак шундый урын. Иң кадерле эш нинди була? Шәригатьчә әйтсәк инде ул Аллаһ Тәгалә риза булган эш. Үзебезчә әйткән, әйтсәк инде, үзебезнең күңелебез канәгать калган һәм дә безнең тормышыбызга уңай тәэсир иткән эшләр инде. Кайсы вакытта яки кайда сез хозурланасыз? Минем хозурлануым ул күбесенчә табигать белән бәйле, табигать баласы дигән сыман. Менә мисал өчен минем иң зур кичереш тойгыларым шундый. Мин авылга кайткачтын, күп очракта мин өйгә кермим башта. Мин бәрәңге бакчасына чыгам да, бәрәңге бакчасында басам. Безнең артта гына шундый таулар, басулар китә уң якта. Менә шунда чыгып баскач, минем күңелем гел сыкрап ала. Менә шундый мин анда хозурланам шул хәтле. Менә иң хозур урын минем өчен менә шул авылымның бәрәңге бакчасына чыгып кайтып баса алсам миннән дә бәхетле кеше юк. Шуннан соң мин өйгә керәм, әти-әниләр янына. Алар минем кайтканны белми дә ул чак. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Рауил Галиев. Рауил абый, сез Инстаграмны шактый актив алып барасыз, хәтта инде инста-блогер дип әйтсәк тә була сезнең турыда. Хәләл җифтегез Ландыш апа әйтмиме, шелтә белдермиме, туктап тор инде әзрәк шул телефоныңнан чык бераз дип. Бәлки ул турыда уйлыйдыр. Ләкин әле әйтмәйме? Алай юк, шелтә белдереп туктатканы юк әле. Әллә сез алай узак утырмыйсызмы шелтә белдерерлек? Юк, дөресен генә әйткәндә алай узак утырганым юк минем. Мин инде үземнең ниндидер күңелемә хуш килгән әйберләр белән кешеләр белән бүлешәсем килү инде аның сәбәбе. Кайсы бер әйберләр белән гел мактанып та куясым килә. Менә шундый эшләр эшлим мин дип. Шул гына алай вакытым күп биләми ул, әле соңгы араларда гомумән Инстаграм белән шөгыльләнгәнем юк, чөнки әйткәнемчә вакыт таләп итә, ул таләп итә. Вакыт җитеп бетми. Минем хәтта кайсы бер вакыт уйлап куйганым бар, улыма тапшырыргамысың әллә бу эшне дигән. Шундый фикердә туа. Чөнки ул шактый күп вакыт таләп итә. Менә үзегез дә әйтәсез, кайбер эшләрем белән мактанып та куям дип, күз тиюдән курыкмыйсызмы? Өегезгә, гаиләгезгә. Хәер, сез Ландыш апаны да бик күрсәтү яклы түгел бит инде алай Инстаграмда, тик шулай да. Менә үзегезнең ихатагызга. Күз тию дигән әйбер бар инде ул, анысы билгеле. Ләкин минем бу турыда уйлаганым юк дип әйтсәм дә ялгыш булыр инде. Минем шуңа күрә балаларны бик
күрсәтәсем килми, дөресен генә әйткәндә. Балаларны бик күрсәтәсем килми. Чөнки шуннан да менә дөнья хәлен белеп булмый. Шәке күзләр бар, шәке сүзләр бар. Шуңа күрә әле балалар чагыштырмача бәләкәй, яшьләр, шуңа күрә инде аларны сакласаң хәерлерәк. Үзем өчен инде белмим, бик борчылмыйм дөресен генә әйткәндә. Яхшы. Яман сүзләр бар дисез. Димәк, тәнкыйть язучылар очрый инде. Тәнкыйтьчеләр килеп чыга, ул беләсезме, мин тәнкыйтькә каршы түгел, ләкин бит акыллырак тәнкыйть ишетәсе килә кешеләрдән. Менә ниндидер юк-барга бәйләнү түгел. Тәнкыйть ниндидер минем шәхсән бәлки иҗатыма кагылган, бәлки үз-үземне тотышыма кагылган дип әйтим инде. Яшәү рәвешемә кагылган. Шундый тәнкыйть ишетелсә, әз генә уйландыра торган, бәлки ул чыннан да тормыш юлларын әз генә дөресрәк юнәлешкә бурырга ярдәм итә торган. Инде менә Анда сезнең бер видеода кабачки яфрагын баклажан дип әйткән өчен дә шуның өчен бәйләнешләр. юк, бар әйбергә бәйләнгән кеше, ул инде нишләргә белмәгәннән аптырап, эшсезлектән интеккән кешеләрнең эше. Андыйларга инде игътибар итмәскә кирәк. Игътибар итмәскә кирәк, әлбәттә. Фикерегез туры килмәгән кешеләргә сез кискен карашта торасызмы? Әллә сез һәрбер кешенең үз фикере бар бит инде, һәр фикерен дә кабул итәргә әзерме? Һәр фикерне дә тыңларга кирәк, иң беренче чиратта. Сезнеке белән туры килмәсә? Иң беренче чиратта тыңларга кирәк, теге салкын аяк акыл белән. Ул килергә, минеке белән килергә тиеш тә түгел бит инде бер караганда. То есть, ягъни шарт түгел ул. Минеке белән аның кешенең фикере туры килү. Юк, мин ул хәтле кискен карашта түгел дип әйтер идем. Үзегезнең позициягызны дәлиллисезме соң? Әллә ярар, үз фикереңдә кал дип кенә бетерәсезме? Күпчелек очракта менә нәкъ сез әйткәнчә. Мин гомумән кеше белән бәхәсләшергә яратмыйм, дөресен генә әйткәндә. Бик кирәк булса, теге менә шыгырымнан чыккан очракта гына мин кеше белән бәхәскә керә алам. Гомумән мин Конфликтлы кеше түгел. юк. Мин тынычлык ярата торган кеше. Менә әле әйтәсез бит, туры килмәскә мөмкин дип фикерләр. Ул менә бүгенге көндә, мисал өчен, минем улым Сәйдәш белән безнең андый фикер каршылыклары килеп чыккалый. Менә бу очракта инде чыннан да дәлилләр китерергә туры килә, бик озак сөйләшергә кирәк инде ул чагында. Менә мин ата-ана бит инде хаклы дип саный үзен иң беренче чиратта. Хаклы дип, ни өчен шулай дип саный, чөнки алар бит инде балаларына яхшылык кына телиләр һәм шулай дип уйлыйлар. Әгәр дә асылгарак төшеп, бала белән сөйләшә башлаганнан соң, аның сүзләрендә хакыйкать барлыгы аңлашыла башлый. Аның фикере бәлки бик дөрес итеп аңлап та бетермәвебез аңлашыла. Һәм менә шул вакытта инде ниндидер уртак фикергә килергә кирәк. Аның белән сөйләшеп, аңлашып, әлбәттә инде бер дәрәҗәдә куеп, аның фикерен хөрмәт итеп, менә шулай сөйләшеп. Кән чиракта ул баланың да сиңа мөнәсәбәте үзгәрә. Аның да сиңа таба хөрмәте арта һәм ул икенче юлы синең сүзеңә игътибарлырак та була инде. Менә мин шулай дип уйлыйм. Кара әле, мин теге юлы әти белән сүз көрәштердем, әни белән менә мин шулай дип уйлаган идем, баксаң, алай ки булып чыкмады дип. Әти әнинең, олы кешенең фикере күп очракта дөрес була икән дип, аның да шундый бер уй кала башында дип уйлыйм. Димәк, Әминә белән Сәйдәшне сез тәрбияләп калмыйсыз, сез алардан да өйрәнәсез. Чөнки кайбер вакытта мин үземнең хаксыз икәнемне аңлыйм дидегез. Ягъни баланың фикере андый очракларда була, сирәк булса да. Нинди сабак бирәләр сезгә балалар? Алар турыдан-туры бала сабак бирмәй бит инде. Менә шушы әлеге дә баягы менә шулай күзәтеп, сөйләшеп,
сөйләшкәннән соң башка килә андый уйлар. Ярар. Сәйдәш белән Әминә турында сөйләшә башлаганбыз икән инде, аларга кем сайлады шундый матур исемнәр? Ландыш апамы, үзегезме? Ул теге матур исемнең килешле булуы, матур булуы никадәр ныграк ачыла барган сайын, ул исемне биргән кешеләрнең саны да арта башлый икән. Берәү әйтә, мин әйттем бит аны башта ул исемне, икенче кеше әйтә, аны бит мин әйттем сезгә ди. Җәмәгатем әйтә, бу минем фикерем иде, мин әйтәм, эштән генә ярар алыйса дим, сезнеңчә булсын дим. Әмма дә ләкин инде минем үземнең исемдә балаларга исем сайлаган вакытлар бик күп исемнәр баштан узды. Менә әле бүген машинада монда Казанга килгәндә Сәйдәш, безнең бит Сәйдәш беренче бала кыз була дип әйттеләр безгә. Аның малай туу гел көтелмәгән хәл булды безнең өчен, дөресен генә әйткәндә. Мин гастрольләрдә идем, как раз Башкортстанда йөри идек. Ул миңа менә үзе күрсәтте, кыз дип әйтте дип, яра мин әйтәм, кыз да кеше. Кыз да кеше. Әйбәт булды бу. Мин әйтәм, булсын, кыз булсын. Аңа да шатланырга кирәк, сәламәт булсын дип. Һәм шул вакытта Ландыш күңеленнән аңа исем сайлап куйган булган. Ул кызга. Ул Сәйдә булырга тиеш булган безнең. Менә шуңа күрә Сәйдәш булды ул ди хәзер. Ул миңа әйтә. Мин инде минем дә үземнең вариант дип уйлап йөрим, мин теге минем исем, мин уйлап тапкан исем дип. Минем инде мин музыкантларга карап, әлеге дә бая минем бик яхшы, бик талантлы, көчле музыкант дустым бар. Башкортстанда Стәрлетамак шәһәрендә Сәйдәш Сәсәнбай. Менә аннан соң безнең аккордеонистыбыз да бар бит инде Сәйдәш Гарифуллин, ялгышмасам. Мин инде шундый Салих Сәйдәшевләр шулай иң беренче ратта башка килгән. Менә шуннан барлык туган Сәйдәш исеме дип, мин үзем шулай дип уйлап йөрим инде. Калганнар ничек уйлыйдыр аны. Менә Сәйдәш шуннан чыкты дип әйтәсем килә. Әминә. Ни өчен Әминә Сәйдә булмады соң? Ни өчен Әминә булды? Менә Сәйдәш булгач инде Сәйдә булмады дип әйтәбез бүген. Әминә ул каян килеп чыкты? Ул Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассалам безнең пәйгамбәрбез белән бәйле түгел иде ул. Минем җәмәгатем Ландышның йөкле вакытындагы врачы аны караган. Бик көчле врач иде ул, Әминә Әюповна. Ул хәзер ялгышмадан бөтенләй Америкада балалары янында яши. Бик игътибарлы, бик югары дәрәҗәдәге профессионал ханым иде ул, табиб иде. Аны инде бөтенчаллы, бәлки коллегалары, хезмәттәшләр арасында бөтен Татарстан белә торгандыр аны. Менә шул Әминә Әюповна хөрмәтенә дип кушылды Әминә дип кызыбызга. Аның дөньяга килүенә, чөнки аның да өлеше булды. Ул һәр вакыт аның күзәтүе астында. Балаларыгызга өметләр баглыйсызмы? Менә Әминә табиб булырга тиеш дип, мәсәлән, Әминә Әюповна кебек, яисә анда Сәйдәш архитектор, рәссам булырга тиеш дип. Тиеш дип әйтеп булмый. Чөнки менә мине тиеш дип үз вакытында. Сезне рәссам булыр дип әтиегез Мине рәссам булыр дип уйлаган. Көттеләр инде һәрхәлдә. Әти бик зур өметләр баглап көткәнен беләм инде мин. Мине чөнки минем аңа рәсем ясарга хирыслыгым да бар иде. Осталыгым да бар иде минем дип әйтәсем килә инде. Шуны әйтеп үтик, әтиегез рәссам сезнең, шулай бит? Минем әти рәссам, ул инде ничек рәссам? Ул үзешчән рәссам. Әлбәттә, ул махсус уку йортлары бетергән рәссам түгел, ул художник-оформитель, рәссам, бизәүче булып эшләде ул 30 елдан артык нидә, Азнакай районы Актүбә эшчеләр поселогында. Һәм инде шул ук вакытта ул менә шу картиналар, агачтан кырып эшләде инде ул. Чикканкалар ясады, аның сандыклары, аның эшләгән эшләре гаҗәеп күп.
Күпчелек инде ул пейзаж ясарга ярата иде. Инде ул көтүгә чыкканда үзенең карандашы белән көндәлеген, дәфтәрен һәрвакыт аның кесәсендә булды. Ул булмаса, ул карандашсыз йөрмәде инде беркайчан да. Китап уку гадәте бар бит менә кешеләрдә көтүгә чыккач. Әйе. Ул инде китапның буш урыннарында анда бер нинди буш урын юк. Рәсем Анда рәсем, ул шунда наброскаларны ясап, инде кышларын картиналар ясый иде инде менә шул. Теге көтү вакытында безнең бит инде әйткәнемчә таулар, Шатыр тауының итәкләре, бездә Урал тауныкылар инде дип әйтәбез. Әйе. Шунда биек җирләрдән карап, шундый таулар, ниләрне ясарга гомергә яратты инде ул. Бездән менә Шатыр тауы да күренеп тора. Ул аны бик күп аның картиналары Шатыр тауына багышланган инде. Ул аны теге яклап та ясаган, бу ягыннан да төрле күренешләр. Аны инде сорап та ясаталар, Рәфис абый. Шатыр тауы ясап бирәле миңа дип менә сораучылар булды. Шул, ләммәдә ләкин менә каян чыкты сүз, булырга тиеш менә ул фәлән булырга тиеш, бу төгән булырга тиеш дип профессиягә кагылганда. Әйе. Әлбәттә, әти гафу итсен инде мине. Ул миңа инде зур өметләр багылаган иде. Мине Лениногорскига художественно-графический факультетка җитәкләп укырга да алып барды ул. Ләкин мин анда да укымадым. Мин аннан да кире кайтып, Азнакайга урта мәктәпкә укырга кирдем, беренче санлы урта мәктәпкә. Әти инде хафалангандыр әлбәттә, ләкин мин әле ул турыда уйларлык дәрәҗәдә булмаганмын, күрәсең, 8нче классын тәмамлаган малай. Һәм дә менә ул мине сайламады мин. Художник профессиясын. Тәкъдирме бу? Шулайдыр. Минем нишләптер археолог буласым килә. Археолог та һәм минем артист буласым килде инде, әлбәттә. Менә миңа сайларга кушсалар, мин үземә 3 төрле һөнәр сайлаган идем, сайлап куйган идем. Кем буласың дигәндә, аның берсе ни гаҗәп спортсмен, берсе аның археолог, берсе аның җырчы. Вот. Җырчы булуыма минем әти нык каршы булды, нишләптер инде. Миндә җырчы итәс килмәде, ул аңа бик җитди һөнәр дип карамады инде. Яратышын бигрәк дип уйлар инде, фикер йөртәләр. Җитди һөнәр дип карамады. Шуңа күрә киләчәктә мин барыбер ничә еллардан соң, еллар үткәннән соң бар шушы хезмәткә кайтып, менә башта уйлаган ниемә кайттым. Үземнең сайлаган профессияма. Бәлки ул инде язмышың шундый булгандыр инде. Башкача мин аңлата алмыйм. Әлбәттә, мин 8нче класстан соң каядыр или 10нчы класс тәмамлагач китә алган булыр идем. Музыка училищесына яисә консерваториягамы. Ләкин менә алай килеп чыкмады. Урау юллар аша. Урау юллар аша барыбер күңелем тарткан һөнәргә килдем мин. Шуңа күрә мин балаларыма да әйтә алмыйм. Син, улым, менә булачаксың. Мисал өчен төзүче, ә син, кызым, булачаксың табиб дип. Миңа беләсезме, миңа мөһимрәге нинди профессия сайласалар да сайларлар, әлбәттә. Мин әйтәлем, мин битараф булай бергә дип инде. Һәр хәлдә биреп җибәрерсез билгеле, ләкин сайлау инде баладан тора. Алар җәмгыятькә файдалы кешеләр булырлык һөнәр сайласыннар иде. Үзләренә дә тормыш итәргә киләчәктә ярдәм итәрлек, аякларына нык басып торырлык. Минем иң беренче теләгем аларның үз һөнәрләренең чын осталары булу. Менә минем теләгем шул. Менә чөнки андый кеше бер кашанда югалып калмый тормышта. Ул үзенә икмәк таба. Әгәр дә ул үз эшенең остасы булса. Менә шулай дип уйлыйм мин. Шуңа күрә инде үзләре теләгән, әмма дә ләкин файдалы тормышта кирәкле
һөнәр булсын иде. Бүгенге көндә аларга хәзер ничә яшь? Әминә белән Сәйдәшкә? Әминәгә 10 яшь, Сәйдәшкә 15 яшь. Димәк, әле вакыт бар. Һичшиксез Алла бирсә. Вакыт барсы макна ул. Баксаң, ул юк икән ул вакыт. Тиз генә каядыр китә. Менә йорт сала башлаганда да балалар әле бәләкәй, әле шушы йортта үсерләр, әле менә шулай рәхәтләнеп шу ишек алларында йөрерләр дип тотынган идем мин. Менә 5 ел үтеп тә китте. 5 яшьлек Әминәгә хәзер 10 яшь. 10 яшьлек Сәйдәшкә 15 яшь. 2 ел арасында ул өйдән чыгып китәсе җегет. Шуңа күрә менә вакыт бик тиз үтә. Уйларга, ниндидер бер фикергә килергә Сәйдәшкә вакыт әз калды. Әле аның төпле фикере юк бу турыда. Ләкин 2 ел Алла бирсә, әле алда, әле егылар бирәсе бар. Һичшиксез Алла бирсә бер фикергә. Егыларны менә уңышлы бирү бик мөһим. Мөһим инде. Раул абый, без туктатып торыйк, әңгәмәбезне берничә минуттан дәвам итәрбез. Даими сәхифәбездә бүген мәчет турында сөйләнелер. Мәчет мөселманнар Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылу өчен җыела торган урын. Гарәп телендә мәчет сүзе әл-мәсҗид буларак яңгырый һәм сәҗдә кылына торган урын дип тәрҗемә ителә. Шулай ук мәчетне Бәйтуллаһ, ягъни Аллаһы йорты дип тә йөртәләр. Бу хакта хәдисләрнең берсендә мәчетләр Аллаһының җирдәге йортлары диелгән. Аллаһы Тәгаләгә даими рәвештә гыйбадәт кылу өчен аерып куелган теләсә кайсы җир кисәге яки бина мәчет булырга мөмкин. Тышкы яктан мәчет башка биналардан манарасы, мөәзин мөселманнарны намазга чакырып азан әйтә торган урын булуы белән аерыла. Мәчет эше тыйнак була. Диварларына сурәтләр эленми, чөнки мөселманнарга гыйбадәт кылырга, зикр һәм Коръән укырга берни дә комачауларга тиеш түгел. Мәчетләрдә җәмәгать намазлары укыла, вәгазьләр сөйләнә, ислам фәннәре буенча сабаклар бирелә. Күңеле белән мәчеткә бәйләнгән кешене Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә күләгәдә саклап калыр. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта җырчы Рауил Галиев. Рауил абый, кемнеңдер өметен акларга тырышу дөрес әйберме ул? Кемнеңдер өметен? Әлбәттә инде бу сүзләрдә хаклык бар. Чөнки ата-ананың өметен акларга кирәк бит инде иң беренче чиратта. Алар инде күп көч куеп үстерәбез бит балаларны. Яхшы, акыллы, тәрбияле балалар булып үссеннәр дип. Борчу, газаплар үзләренә дә килмәсен, безгә дә китермәсеннәр дип. Шуңа күрә, әлбәттә, ул өметне аклау, мисал өчен әти-әниләргә карата уйласак, карасак, монда без аларга кайгы хәсрәт китергә тиеш түгел. Аларның күңелләре бала өчен тыныч булырга тиеш. Менә бу очракта, икенче яктан уйлап карасаң, кемнеңдер өметен аклыйм дип, кемгәдер күңеленә хуш килим дип, син әлбәттә үзеңнең ички дөньяңа ниндидер каршы бару мөмкин. Менә ниндидер тирә-як түгел инде ул гармония дип әйтәбез бит. Менә шушы тотрыклылык җимерелүе мөмкин. Нәрсәгәдер үзеңә ошамаган әйберне эшләп, кешегә ярыйм дип, кешегә ярыйм дип, кешенең күңеле булсын дип, кешенең өметен аклыйм дип, ниндидер. Менә бу очракта әлбәттә бу дөрес әйбер түгел дип уйлыйм инде. Димәк, без әти-әнинең өметен генә акларга тиешбез.
Ләкин әле бит менә безнең эштә сезнең эштә юк инде ул менә начальник дигән кеше бар, мәсәлән, начальникның өметен акларга тырышу. Начальникның өметен аклау ул бит әле параллель рәвештә бара синең үзеңнең дә тормышыңда бу яхшы үзгәреш момент бирүе мөмкин бит аны. Чөнки теге профессионал үсешкә ярдәм итәргә мөмкин ул син начальнигыңның өметен акласаң. Ул аны күреп, ул аны бәяләп, сине ниндидер башка җаваплырак урынга күтәрүе мөмкин. Шуңа күрә монда да әллә ни каршылык күрмим, зыян булмас дип уйлыйм. Тәрбиягә әйләнеп кайтсак, балалар турында сөйләшүгә, кирдән сез үзегезне бик кырыс әти дип атыйсыз. Менә шул кырысланган вакытта йөрәгегез барыбер пәрә-пәрә киләдер бит инде балаларга ачуланганда. Кырыс дип, Әллә ата кеше шулай кырыс булырга тиешме? Кырыс, ләкин гадел булу кирәк бит монда, иң беренче чиратта. Мин инде ул хәтле кырыс дип тә әйтә алмыйм үземне, ләкин гадел булырга тырышам һәм гадел булу кирәк. Чөнки балалар мәсьәләсенә килгәндә ул инде бигрәк тә бала-чага бит инде ул бик тиз сизә ул аны, гадел белән гадел булмаганны, дөрес белән дөрес түгелне. Дөрес белән дөрес түгелне түгел, менә гадел түгел, менә шушы аларның күңелләре сизгер һәм алар аны бик тиз тоеп алалар, тоемлап. Шуңа күрә усал булсаң да гадел булырга кирәк. Кешене рәнҗетергә ярамый нахак сүз белән. Шуңа күрә кырыс әти булу, мин үземне бик кырыс дип тә әйтә алмыйм инде, дөресен әйткәндә. Минем чөнки табигатым андый түгел бик. Ләкин барыбер ниндидер әйтмешли җитдилек күрсәтәбез, күрсәтергә кирәк тә. Алайса кем кырысраксың? Ландыш апамы әллә сезме гаиләдә? Ландыш апа. Ландыш апаның халкы нирәк миңа карый. Мин үзем йомшаграк кеше дип уйлыйм. Ул инде таләпчәнрәк. Таләпчәнрәк. Алар дип әниләр кулында бит инде күбрәк бала тәрбияләү. Шуңа күрә балалар да күп вакыт әниләре кырында күбрәк булалар. Әниләре белән күбрәк сөйләшәләр, күбрәк фикерләрен уртаклашалар әниләре белән. Шуңа күрә бу очракта шулай булу бәлки дөрестәдер инде. Ләкин сез Сәйдәш белән бик еш балыкка йөрисез икән. Күл буенда, мәсәлән, кеше ташлап калдырса, чүп-фәлән, сез Сәйдәш белән бергә җыеп, чүплеккә ыргытып, шулай итеп тәрбиягә өйрәтәсез, шулай тәртипкә. Без эшне су буена барсак, шуннан да шул чүп җыюдан башлыйбыз. Безгә күрә башкалар да бәлки шулай чиста рак булырга тырышырлар дип уйлыйбыз инде. Шуңа күрә җыештырып алабыз. Кызганычка каршы, соңгы вакытларда инде Сәйдәш белән бик еш йөрергә туры килми балыкка. Беренчедән инде ул хәзер аның бөтен серләрен үзе төшенде. Балыкчы кәсептә түгел инде. Аңа хәзер минем ярдәм кирәк түгел. Сәйдәшкә. Ул бер үзе барып, кирәк урынын табып, кармакларын үзе килеп, ул бөтен аның ниләрен, нишкәлекләрен белә. Хәзер ул күбрәк үзе җөрергә ярата, минем вакытым булмаганда. Тәрбия чаралары да була инде, әлбәттә, анда менә ул җыештыру, тәртиптә тоту, пычратмау табигатьне. Чөнки бит ул бөтенләй башка бер, менә син килеп төштек, кайдадыр ял итәргә. Систа урынга килеп төшү белән чүпле җиргә килеп төшүнең аермасы зур бит. Алар аны күрә, әлбәттә, һәм инде үзләрен бөтен җирдә дә чиста тотырга тырышалар. Анда каядыр су буена барып кына түгел, чүпләмәскә, ягъни. Чүпләмәскә кирәк, шул чагында чиста була бөтен җирдә.
Ихлас булып калыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ихласлылык бит инде ул күпмедер дәрәҗәдә, күп очракта дип уйлыйм инде. Ул гомумән кешегә тумыштан бирелә торган әйбердер дип уйлыйм мин аны. Андый булмаган очракта аны инде тәрбияләргә кирәк. Кеше үзендә аны тәрбияләргә тиеш, ихласлылыкны. Мин үзем менә ихласлылык бир миңа дип сорыйм. Ходай Тәгаләдән. Ихласлылык чөнки җитми ул бүгенге көндә кешеләргә. Ихлас кешеләрне мин үзем яратам инде. Ихлас риясыз кешеләрне. Шуңа күрә аны тәрбияләп торырга кирәк. Кеше үзендә менә күпмедер олыгаю ягына чыккачтын, кеше менә мин үземә җиттән карап, үземнең холкыма карап, күп әйберләрне үзгәртергә кирәк икәне аңлашыла. Күп нәрсәләрнең дөрес түгел икәне һәм шуның өстендә әкрен генә инде эшлисең. Үзеңне дөрес якка үзгәртү, күңелеңне чистарту, менә шул ихлас булырга тырышу. Чөнки ихлас булмасаң, күп нәрсәнең бит эшләгән эшнең мәгънәсе дә булмауы мөмкин. Ул синең эшләгән эшләрең тиешле дәрәҗәдә бәяләнмәүе мөмкин. Бигрәк тә инде без исламга килсәк, дингә килсәк. Шуңа күрә кешеләргә ихлас булырга тырышырга кирәк һәм бөтен әйберне дә эшләргә тәрбия, үз-үзеңне дөресләп барырга кирәк. Гаилә ул Гаилә ул ниндидер бәхет, тынычлык беренче чиратта утырауы минем өчен. юлда йөрү сезнең өчен нәрсә ул? Юлда йөрү, мин юлда йөрергә гомумән яратам. Юлда йөргәндә уйлау. Уйларга вакыт күп. Менә шул. Уйларга, фикерләргә, анализ ясарга. Тагын бер мөмкинлек. Тагы бер мөмкинлек. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген Татарстанның атказанган артисты Рауил Галиев. Рауил абый белән әңгәмәбезне дәвам итеп шундый сорау бирәсе килә. Егетлек билгесе булып безнең нәрсә санала? Йорт төзү, агач утырту һәм ир бала үстерү, шулай бит? Тагын нинди эшләр өстәр идегез менә шушы исемлеккә? Бер уйлап карасаң инде бу исемлек тулыдыр да сымак. Икенче яктан карасаң, ул үстерү насыйп та булмаска мөмкин кайбер кешегә, бөтен кешегә дә бирелгән бәхет түгел. Ләкин нишлисең, бусы инде бездән тормый. Шуңа күрә ул кыз үстерү дип үзгәртергәдер бәлки. Алай дип тә үзгәртергә була. Чөнки улны да үстерү, кызны да үстерү, аның берсе дә бик теге җиңел эш түгел. Монда инде без улны карыйбыз нәсел дәвамчысы итеп, бит инде иң беренче чиратта. Бу бит инде бик мөһим ансы. Йорт салуга килгәндә инде кемдер менә ни гаҗәп, бар бит шундый кешеләр квартирада яшәргә ярата торган. Минем өчен инде менә ничектер бик аңлап бетерә алмыйм мин улай белән, ләкин нишлисең, бәлки менә кешегә шулай уңайлыдыр. Кемдер әйтә инде, ой, мин бала чакта шундый инде менә нужа күреп үстем, ул авыл эшләреннән туйдым, шуңа күрә мин гомер буе фатирда яшәргә риза. Андый кешеләр дә бар, әмма дә ләкин бүген инде ул фатирда яшәү белән үз йортыңда яшәүнең әллә ни аермасы юк. Тик шулай да үз йортыңны һәрдаим карап торырга кирәк бит инде, төзәткәләп. Төзәткәләп торырга кирәк, әмма дә ләкин мин инде картайган көнемдә Гектар бакча. Юк, картайган көнемдә подъезд төбенә чыгып скамейкада утырганчы, скамеяда мин инде чыгып үземнең ишек алдымда берәр җиргә берәр кадак булса да кагып куюны
кулайрак күрәсез. Кулайрак күрәм. Әйе, хәзер әйткәнемчә гектар бакча үстермиләр инде. Әйе. Шуңа күрә. Анда ул мискән ярат балконга чыгып шаккатып карап тора инде ул тәмәке тарткан тәмәкесен тарта. Эх, мен әйтәм мискин кәем. Кая бар урыныңда юктыр инде синең дим. Кайсы чыгып палас каганы шунда кыш көне. Менә шул инде ул апа әбиләрне бигрәк тә инде аларны жәллим инде. Шунда чыгып утыралар, алар бар җирләре юктыр инде, мин әйтәм, авыллары юктыр инде. Берсен әйтәсең, авылың юкмы синең нишләп ял көнне монда ятасың син дип сөгәсе килә кайсы берсе. Әйтеп караганыгыз юкмы соң алай дип? Юк, әйткәнем юк. Шул, бу исемлек минем уйлавымча тулган. Улны да, кызны да шулай үстерергә кирәк, тәрбияләргә кирәк. Кызны кияүгә бирәсе, шуңа күрә аны инде шулай ук йөзеңә вазифасы зур, аның ана-баласы бар. Әйе, йөзеңә кызыллык китермәслек итеп нәселгә, ата-анасына ул әзер, тормышка әзер булып үсәргә тиеш, әлбәттә, кыз балада, һичшиксез. Монда аларны бер-берсеннән бөтенләй аерып булмый. Әйе, җаваплылык зур инде. Җаваплылык зур. Белемегез буенча сез театр режиссеры икән, Равил абый. Әйе. Шушы һөнәрне ничектер бер көтелмәгән очракта кулланырга туры килдеме, көтелмәгәнчә дип әйтсәм дөресрәк булыр инде. Андай бер исемә төшерә алмыйм, дөресен генә әйткәндә. Әмма дә ләкин ул җырчы хезмәте гомумән ул режиссер булуны Таләп итә. Әйе, ул таләп итә, ул аның нигезендә ятадыр сымак. Чөнки әгәр дә без һәрбер җырны аерым карасак, мисал өчен, ул бер кичкенә генә бер спектакль бит инде. Аны эшләргә кирәк, аны уйларга кирәк. Бу турыда аның булырга тиеш башы, булырга тиеш казагы, кульминациясе, финалы дигән сыман. Шуңа күрә җырчы кеше ул теләсә-теләмәсә дә режиссер булырга туры киләме? тиеш, әйе, туры килә. Концерт программалары төзегәндә сезгә бик ярдәм итәдер бу һөнәрегез. Концерт программасы без күпчелек 90% концерт программаларын без инде сценарийларын үзебез язып, үзебез төзеп, Резда белән инде, аннан безнең белән бик озак еллар эшләделәр, Чаллы драма, Татар дәүләт драма театры артистлары Илфат Аскаров белән Чулпан Казанлы. Менә без бергә уйлыйдык, бергә төзидек, һәм бергә чыгара идек программаны. Читтән кемгәдер мөрәҗәгать иткән булмады күп очракта. Ләкин андый очраклар да булды. Шуңа күрә тормышта мин ул режиссерлык һөнәрен даими кулланып яшәдем һәм яшим бүгенге көндә. Булай инде ниндидер көтелмәгән, белмим, исемә төшми. Ярар. Үзегездә аеруча кайсы сыйфатны хөрмәт итәсез? Бүгенге көндә инде туктап тыңлый белү сыйфатын. Сабырлык. Менә шуны әйтмәкче, сабырсызланабыз бөтенебез. Сабырлык сыйфатын һәм ниндидер мөһим әйберләргә, эшләргә үземдә ихтыяр көче таба алуыма мин сөйнәм. Башка кешеләрдә нинди сыйфатлар сокландыра? Мен әйткәнемчә инде мин шул эшкерсез, бала жанлы шундый риясыз кешеләр мин бик хөрмәт итәм инде. Мин менә ялкаурак дисез, тырыш кешеләргә мөнәсәбәтегез ничек? Аларны мин икеләтә хөрмәт итәм, тырыш кешеләрне, максатчан кешеләрне, менә максат куеп, максатларына ирешә торган кешеләрне мин аларга ихтирамым зур. Равил, безнең вакытыбыз ахырына якынлашып бара. Сизелмичә дә үтеп китте шушы бер сәгать вакыт. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Чаллылардан Казаныбызга килеп,
тамашачыларны куандырганыгыз өчен. Тагын шулай очрашырга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Амин, амин шулай булсын. Бик зур рәхмәт Рәхмәт. сезгә. Хәерле Рәхмәт үзегезгә. юллар, исән-сау йөрегез һәм иҗатыгызда да сезгә уңышлар. Алла бирсә һәм төзеләсе йортларыгызны, мунчаларыгызны исән-сау гына төзеп бетереп, рәхәтен күрергә насыйп итсен. Амин, амин иншалла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең белән дә сау булышабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.